Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген без сезнең игътибарга Татарстанның халык язучысы Фатих Хөснинең «Шәһәр читендә» дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Шуар тормыш белән яши бу тирә. Биге шыңгырдап ачыла торган сары капкалар, капкасы сугыш елларында утынга ягылып, баганалары гына утырып калган шыр ялангач ишек аллары. Бер якка кыйшайып бара торган бер катлы иске үйләр, шулар белән рәттән үк диярлек хәзерге заман архитектурасы буенча фасадына балконнар, ярым колонналар чыгарып салынган 3-4 катлы яңа корпуслар. Йомышка юлга ярый торган уфалла арбалары һәм шоферлары шунда торганлыктан әллә нидә бер ялтырап килеп чыгучы лимузиннар. Шунда ук тагын кайбер якшәмбе иртәләрендә hiçbir ismi bulmagan tar gına tıkırıktan baş kiyimlerine kızıl kikrikler oturtup samavar mırjaları kağa tünün tün boyuna arak içip gözleri tungan tuy konaklara kilip çığa. Kıskası bütün kapma karşılığı bilen şehir işiydi. Şulay da bu tirenin ilegilikten şunda yaşap Birsin-birsi яхшы белә һәм birsin-birsi хөрмәт итешә торган үз кешеләре бар. Еллар, 10 еллар дәвамында, бигрәк тә сугыш елларында, алар да әлбәттә түгелгәннәр, чәчелгәннәр. Алар арасыннан да кинәт зуррак урынга үрмәләп борын күтәрүчеләре һәм бу тирә кешеләренә сәлам бирмичә узып китүче дәү абыйлар чыкмаган түгел. Шулай да төп орлыгы үзендә сакланган. Борынны шимичә генә яши белүче тыйнак табигатьле эшчән кешеләр үзләрен зур горурлык хисе белән без тау асты бистәсенеке дип атап йөртәләр. Узганда барганда алар бер-берсенә бүрекләрен салып сәлам биришәләр. Җәйге кичләрдә капка төпләренә җыелып, дөнья хәлләре турында гәпләшеп утыралар. Иртәнге сәгатьләрдә керосин цистернасы килеп, керосин сәүдәсе ачылгач, йорт хәҗәйкалары берсе икенчесенә эндәшә, төрлесе төрле зурлыктагы савытларын тотып керосинга чыгалар. Тагын бер үзенчәлекле як. Җәйге иртәләрдә монда үй карнизләренә тизелгән күгәрченнәрнең искиткеч тату гөрләшүләре ишетелеп тора. Хәер, югарыда әйткәнебезчә, кешеләр үзләре дә бик тату һәм берсе турында икенчесе якынтын кайгыртып яшиләр бу тирәдә. Әйтик, шул ук иртәнге сәгатьләрдән иртүк килеп сату итә башлаучы керосин цистернасы тирәсеннән сүзне башлап җибәрергә була. Бер-берсен генә түгел, берсе икенчесенең нинди савыт белән йөргәнлеген, ул савытка ничә литр керосин сыйганлыгын һәм тегенең ул керосинны ничә көндә яндырып бетерәчәген барысын да белеп торалар монда. Һәм әнә шулай берсен-берсе бик яхшы белүче, хөрмәт итешүче, ләкин шул ук вакытта җае чыкканда чамалап тормыйчы, берсе икенчесенең гайбәтен чәйнәүдән дә курыкмый торган йорт хәҗәйкалары арасында, кара каргалар арасына ялгыш очып кергән ак шәүкәдәй, әледән-әле бер ир кеше күренә. Кулынданың Кымган дисәң, кымган түгел, бидон дисәң, бидонга охшамаган
Җәенке корсаклы, кәкре муенлы, эченә төгәл 5 литр керосин сыешлы ак калай савыт була. Хәтта шул чаклысында әйтергә мөмкин. Әлеге савытның кәкре муенына кайсыдыр бер тик тормасы җиз алка да кидертеп куйган. Хәер, мәсьәлә савытта түгел. Мәсьәлә әлеге шул кәкре муенлы савытны тутып килүче ирнең үзендә. Керосинга килүче хатыннар бик үз итеп Котбый абзый дип эндәшәләр аңа. Рус хатыннары булса, кайдан атасының исмен белеп алганнар диген, татарыңнан булайрак җиренә җиткереп, Кутбуттин Сайфуддинович дип üzülеп торалар. Һәм әлбәттә, ничек тә булса аны чиратсыз җибәрү ягын карыйлар. Чөнки беләләр, Котбыйның бөтен эше үз җилкәсендә. Иренә 2 малай калдырып, аның хатыны моннан 10 еллар чамасы элек үлеп киткән. Бөтен күрше тирә җыелып, аны зурлап затканнар. Шуннан соң Котбый берничә ел буена исенә килә алмагандай таркалып йөргән. Бик яман су булган аңа. Йөнең яме, ашау ичүнең тәме киткән. Ләкин шулай да яңадан өйләнеп, яңадан уя кырырга ашыкмаган. Малайлары белән юанып, шуның янына тагын эштән һәм үй мәшәкатьләреннән бушаган сәгатьләрендә йорт тирәсендәге кичкенә бакчасында кайнашып, тол ир булып кала биргән. Булай яшәү әлбәттә җиңел булмагандыр. Җиңел түгеллеген барысы да бөтен күрше тирә яхшы белә. Өйләнергә киңәш табыш итүчеләр дә булмаган түгел. Ләкин Котбыйның үз башы, үз башында үз бүреге. Хәер, гел үз бүреге дисәк, хаталанган булыр идек. Мәсәлән, көннәрдән бер көнне ул әлеге шул кәкре муенлы савытын тутып керосинга килгәндә, дөнья мәшәкать аркасында аны-моны абайлап өлгермәгәндер инде, башына өлкән малайның ремесленное училище билгесе тагылган фуражкасын элеп килгән иде. Күз алдыгызга китерегез. Озын гәүдәле, какча гына кеше, бер як иңсәсе ничектер салыныбрак тора. Озын сирагында галифедан азган тар балаклы кыска гына чалбар, һәм ул аның кыскалыгын кешегә күрсәтмәскә тырышкан кебек чалбар балагының очларын носки иченә биреп тыккан да, сыдырылып төшмәсен өчен носкины чалбарга булавка белән эләктереп куйган. Аягында кыйшаеп, җәмшәй беткән иске чүәк, һәм аның ул чүәкләре атлаган сайын җирдән лыштык-лыштык сөйрәлеп киләләр. Менә шул кеше әлеге теге бөтен бистәгә атаклы кәкре муенлы керосин савытын тутып, һәм багана башындагы шар кебек янып торган такыр башына ру билгесе тагылган кичкенә фуражка чәпәп, җыен хатын-кыз арасына килеп бассын әле. Әлбәттә, барысы да бер юлы гөрләшергә тотындылар. Ай, безнең Котбый абзый бүген иртә кузгалган. Минем малай ашыгыч түгел, Кутбуттин Сайфуддинович, менә минем бурынга басыгыз. Керосинга бик частылый башладың, Котбый кырдаш. Әллә кунак төшем белән бик шаярасың инде? Ул да түгел, яшьрәкләрдән берсе Котбый абзыйсының башына эленеп торган әлеге теге фуражкага игътибар итте һәм көлмәс җиреннән пырхылдап көлеп җибәрде. Кара, Котбый абзыйны ремесленныйга укырга кергән димме? Бу тавышка барысы да борылып карадылар һәм Котбыйның башында калфактай эленеп торган сәер фуражканы күреп, тавышсыз гына көлемсерәп куйдылар. Тик арада бер хатын гына көлемсерәмичә бер читтә басып калды. Киресенчә, Котбыйны мондый килешсез кыяфәттә күрүдән,
Ул хатынның борчулы йөзенә сизелер-сизелмәс кенә моң, кызгану катнаш, аның өчен җәберсенү бәреп чыкты. Бу үзе дә сугыш елларында ирен югалткан һәм ялгыз баштан бер уя ятим балалар үстереп азапланучы сынык күңелле Хәдичә иде. Әй, пошмас җандасың бу, керосин җибәрүчен әйтәм. Кыймылдыйсы килмичә генә кыймылдый. Хәдичә үзенә үзе әйткән кебек, ана шулай сукранып куйды. Дөресен әйткәндә, бу аның үзе өчен дә, бүтәннәр өчен дә борчылуы түгел, барыннан да бигрәк Котбый өчен борчылып әйтүе иде. Аның ничек тә булса Котбыйны тизрәк җибәрәсе килә. Чөнки тегенең эшкә киткәнче нәрсә дә булса җылытып, балаларын ашатып китәргә ашыкканлыгын, шунлыктан өстенә башына игътибар итмичә, ни ләксә шуны киеп чапканлыгын әллә кайдан ук чамалап алган иде. Нишләпсең Маратыңны гына җибәрмәдең? Керосин алып кайтырга гына ярарлыктыр бит инде, дип куйды ул ниһаят. Котбый җавап бирүдән элек Хәдичәгә югарыдан түбәнгә караган кебек гаҗәпсенеп бер карап алды. Син минем Маратым барлыгын кайдан беләсең? Котбыйның күз карашыннан әнә шул сорауны укырга мөмкин иде. Ләкин бирелгән сорауга җавап кайтармыйча да булдыра алмады ул. Кичтән бик озак дәрес хәзерләп утырды. Уятырга жәлләдем. Котбыйның бу җавабыннан соң Хәдичә бөтенләй уңайсызланып калды. Аның күп борчылу күрүдән инде төс сала башлаган йөзенә матур гына булып алсулык йөгерде. Ни өчен шулай? Керосинга килгән кешеләр дә, шөкәтсез озын гәүдәсе белән башкалар арасында бер ярым адәм баласыдай калкып торучы Котбый да, хәтта Хәдичә үзе дә белмәде. Һәм гомумән дөньяда без белеп җиткермәгән хәлләр азмыни соң. Кыскасы, Хәдичәгә кинәт керосин бөтенләй кирәкмәс бер нәрсә булып калды. Һәм ул: Котбый абзый, менә минем урынга бас. Минем барасы җирем бар икән, диде дә Котбыйның нәрсә дип җавап бирүен дә көтмичә китеп барды. Чынлабрак уйлаганда, аңлашылмый торган бер нәрсә дә юк монда. Бер төрлерәк язмыш Хәдичәне һәм Котбыйны бер яккарак сыккан. Бистәнең икесе ике кырыенда яшәүче бу кешеләр тормыш авырлыгын бер төслерәк татыйлар. Ир кеше буларак Котбый әллә ни нишкәртеп уйламаса да, Хәдичә нишкәртмичә булдыра алмый. Ул Котбыйның ялгыз баштан ике малай үстерүен, димләп карасалар да өйләнергә ашыкмавын, бөтенесенә үзе йөгерүен һәм хәтта керосинга ни көнне, нинди сәгатьләрдә киләсенә кадәр бөтенесен белеп тора. Үзе дә шул көнгә, шул сәгатьләргә туры китереп керосинга килә. Кирәкме керосин? Кирәк түгелме? Барыбер килә. Аңа үзе кебек ватылып яшәүче китек күңелле кешене күрү ничектер эчке тынычлык бирә кебек иде. Бу быел гына башланган хәл түгел. Инде байтактан бирле шулай дәвам итә иде. Әгәр Хәдичә чынлап теләсә, бәлки әлеге теге килбәтсез озын, ләкин сөйкемле сөяге булган Котбыйны керосин цистернасы янында очрату белән генә шикләнеп калмаганда булыр иде. Азмыни кешеләр
сугыштан соң яңа тормыш башлап җибәрделәр. Кушылдылар, бәхетле тормыш кордылар. Әлбәттә, челпәрәмә килеп ватылганнары да аз булмады. Хәдишәнең дә бу турыда уйлаган чаклары булмады түгел. Ләкин ничектер туры килмәде. Бәлки, шуңа тагын куркуда килеп өстәлгәндер. Иң әһәмиятлесе, төяп калган бер оя баланы түкми-чәчми үстерергә кирәк иде. Шуның кайгысы барлык башка кайгыларны артка куа килде. Инде хәзер яшы 45-кә җиткәч, һәм инде кеше күзенә күренә торган чәчәкләрен куеп бетергәч, керосинга бару юлында куе кылгасыдай ниндидер бер Ходай бәндәсе очрый башлаган икән. Ул моннан әллә ни килеп чыгар дип һич кенә дә курыкмый. Юк, чыкмаячак. Тик шулай да Котбыйны шулай чираткалап тору күңелли дә аңа. Ләкин бер көнне иртә белән әлеге теге җәенке корсаклы, кәкре муенлы, эченә 5 литр керосин сыешлы ак калай савытны тотып, керосин цистернасы янына моңа кадәр бу тирәдә һич күренмәгән бик шая бер хатын килде. Исәнләшеп тә тормады. Хайраның исәнләшер кешесе дә юк иде монда. Ирып алга үтте. Тәртип сакларга кирәк дип кисәтүләргә игътибар итеп тормыйча, савытын керосин сатучы кешенең борын төбенә китереп куйды. Керосин сатучы савытны тизрәк тутыру һәм әлеге хатыннан тизрәк кутылу ягын карады. Китешли ул хатын цистерна янындагыларның барысына бер юлы җавап кайтарды. Торасы килгән кеше тора бирсен, минем вакытым юк. Һәм җәһәт кенә атлап кайтып китте. Барысы да аның артыннан шаккатып карап калдылар. Гомумән алганда, шуар тормыш белән яшәүче, искесен дә, яңасын да күп күргән һәм берсенә дә әллә ни исе китеп карамый торган бу шәһәр чите әлеге шая хатынга хайран калмыйчы булдыра алмады. Ай, Котбый абзыйның кымганы, кергән кулга, дип куйды арадан берсе. Бу сүздән барысы да рәхәтләнеп бер көлеп алдылар. Тик арада бер хатын гына көлмичә бер читтә басып калды. Бу Хәдишә иде. Дөресен әйткәндә, Хәдишәне аптыратып калдырганы Котбыйның өйләнүе түгел. Күрәсең, үзе шулай кирәкле тапкан. Хәдишәне аптыратып калдырган нәрсә бөтенләй икенче. Ничек торыр мескен Котбый ул хатын белән? Котбый үзе торсын да, балалары ничек торыр? Һәм бу минутта Хәдишәнең күп борчылу күреп инде төс сала башлаган йөзенә теге вакыттагы кебек матур гына булып алсулык йөгерде. Ни өчен шулай? Әйтә алмыйм. Бәлки Котбыйны кызганудандыр. Бәлки үзен кызганудандыр. Белмим. Хәер, дөньяда без белеп җиткермәгән хәлләр азмыни.
Сез Татарстанның халык язучысы Фатих Хөснинең «Шәһәр читендә» дигән хикәясен тыңладыгыз. Ул Айрат Арслан укуында яңгырады. Әдәбиятыбыз сәхифәләре дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам.